Исәнмесез, эфирда хәбәрләр чыгарылышы, студияда Адилия Бұрханова. Район җитәкчелегенең төрле тармак оешма предприятиеләрдә хезмәт коллективлары белән очрашулары төгәлләнде. Хисап җыелышларының соңгысы ГРСта узды. ГРС станциясының 2023 елдагы эшчәнлеге белән директоры Дмитрий Прохоров таныштыра. Куәтле предприятиенең нинди уңышлары бар, агымдагы елга нинди бурычлар куелган. Биредә 1000-гә якын кеше хезмәт куя. Елны яхшы күрсәткечләр, зур уңышлар белән йомгаклаганнар. Хисап җыелышын район башлыгы дәвам итте. Разиф Кәримов Зәйнең социаль-икътисади торышы гамәлгә ашырылучы күләмле эшләр белән таныштырды. Районны электр энергиясе, җылылык белән тәэмин итүдә зур тырышлык куючы коллективка рәхмәтен белдерде. Татэнерго акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рәүзил Хаҗиев станция эшен уңай бәяләп, киләчәктә уңышлар теләде. Станцияның профсоюз комитеты эшчәнлеге хакында аның рәисе Андрей Алчин чыгыш ясады. Җыелыш ГРС хезмәткәрләрен 15-нче спартакиада җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Татарстан электр профсоюзы рәисе Халим Ахунҗанов район башлыгы Разиф Кәримовны профсоюзлар белән үзара килешеп эшләгәне хөрмәтенә социаль партнерлык өчен дигән күкрәк билгесе белән бүләкләде. Адилия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Район башлыгы техно заводы хезмәт коллективы белән дә очрашты. Разиф Кәримов гадәттәгечә үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади торышы белән таныштырды. Төрле тармак идарәләрдә нинди эшләр башкарылган, 2024 елда район буенча планлаштырылган төзелеш эшләре хакында да әйтеп узды. Завод директоры Андрей Мамонтов оешманың узган елдагы җитештерү күрсәткечләре, эш нәтиҗәләре хакында сөйләде. Хезмәт коллективы алдында республика хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин да чыгыш ясады. Ул Татарстанның илкүләм проектлары буенча башкарылган эшләр, региональ һәм федераль программалар буенча ирешелгән нәтиҗәләр хакында сөйләде. Район башлыгы предприятие эшчәнлеген югары бәяләде. Коллективка алга таба да хезмәт уңышлары теләде. Зәйдә ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесе узды. Конкурсның зона этабында 8 районның иң уңган һәм оста гүзәл затлары, кыю ир-атлары ачыкланды. Алар һәр яклап үзләренең сәләтләрен жюрига тәкъдим иттеләр. Зәйдә аның яклап кемнәр чыгыш ясады? Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона этабы быел Зәйдә үтте. Шул уңайдан энергетик мәдәният сарае залында катнашучыларның кул эшләреннән торган күргәзмә иртәдән эшли. И с той поры, как созданы мы, люди, на свете существует. 8 районның уңган булган бар яктан оста гүзәл затлары һәм ир-атлар бер сәхнәдә сыналды. Зәйдәнын яклап төрле номинациядә 7 хатын-кыз һәм 1 ир-атта катнашты. Бәйгедә катнашучыларны район башлыгы исеменнән урынбасары Елена Недашевина сәламләде. Үз чыгышында хатын-кызларның җәмгыятьтә һәм гаиләдә тоткан урынын олы бәягә тиң булуын билгеләде ул. Так много талантливых женщин, так много примеров, так много лидеров. Здесь лучшие представители 8 районов. Я всем, конечно, желаю представить так себя, как вы хотели, чтобы все задуманное у вас получилось. Вы все огромные молодцы. Сегодня действительно очень красивый праздник. Праздник красивых, талантливых, смелых женщин. Мы этот конкурс проводим уже 30-й раз. Вот 30 лет и столько женщин. И все думаешь, наверное, все закончатся уже наши красивые, талантливые женщины. Нет, с каждым днем открываем новых женщин, новых прекрасных и профессионалов своего дела. Бәйге 3нче буын вәкиле номинациясе белән башланды. Бу өлештә Зәйдәнын яклап, үзенең күршәкләре белән күпләрне сокландырган оста куллы шәһәрдәшебез Рузилә Нефёдова чыгыш ясый. Акыллы хатын-кыз ныклы гаиләнең нигезе дигән фикердә ул. Иң беренче гаиләдә ул тиеш менә дөрес апарыга менә как капитан, И балалар яратырга барсында, обязательно яратырга, гел яратам дип торырга, балаларны да, иреңне дә, бүтән аналарыңны, туганнарыңны жәлләмәскә матур сүзләр. Конкурсантлар бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелеп үзләренең тормыш юлы белән таныштырдылар. Яраткан эшләре, ирешкән уңыш казанышлары хакында горурланып сөйләделәр. Алар һәр кайсы жюри алдында үзләренең сәләтләрен күрсәтте. Кемдер өздереп җырлап, кайсы биеп, шигырь сөйләп тамашачыны сокландырды. Аш суга, кул эшләренә осталыкларын да таләпчән жюри бәяләде.
Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Қарлы мотор қышының да өз тискәре яқлары бар. Урам җыештыручыларда қар чистарта торган техникада қарны күрәп өлгерә алмый, ул һаман явып тора. Безнең төшерү төркеме Зей урамнарына чыгып эш барышын күзәтте. Зейнең юл чыгыл урамы 2 полосалы юл ишеп кар яуган көннәрдә бергә генә калган иде. Хәзер юлны киңәйтү өчен махсус техника эшли. Соңгы арада шәһәрнең күпчелек урамнарында шундый күренеш. Тик кар чистартучыларга юл кырындагы машиналар комаучаулык итә. Работу на сегодняшний день ведем, можно сказать, в плотничном режиме, потому что выпала большая норма осадков, она превышает даже месячные значения несколько раз. Ребята работают слаженно, коллектив работает дружно. Соңгы 2 атнада юлчылар тыгыз режимда тәүлек буе эшлиләр. Ел башыннан 2200-дән артык рейс кар чыгарылган. 25 берәмлек техника шәһәрне чиста итү өчен тырыша. Беренче чиратта шәһәрнең транспорт күп йөри торган өлешләрен чистарталар. Җиңү проспекты, Комсомол, Баныкин урамы шәһәр үзәге. Хәрәкәт күп булган Баныкин урамыннан берничә сәгать эчендә 20 машина кар чыгарылган. Әле тагын чистартасы бар. Благострой ширкәте хезмәткәре Зөфәр Вәлиуллин 5-нче сезон тракторда. Юбилее көнне руль артына утырырга туры килгән үзенә. Дүрттән торып эшкә чыгабыз инде. Аны мин үзем авылныкы беренче малларын да карарга кирәк торасында. Шәһәрнең тырышабыз күпме булдыралар хәзер. Шәһәр урамнарын кардан чистарту эше график буенча алып барыла. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Үзәк дәвахана районда иң зур хезмәт коллективларының берсе булса да, бирегә медицина белгечләренә сорау бар. Булачак кадрларны алар алдан әзерлиләр. Максатчан юллама белән медицина югары уку йортларында белем алучылар белән очрашу узды. Студентлар дәвахананың төрле бүлекләрендә булып, аның эшчәнлеге белән таныштылар. Бу хакта толырак киләсе видеоязмада. Это ЧСК диагностическое отделение. Здесь сосредоточены все известные методы диагностики, которые необходимы при осмотре больных в экстренных состояниях. Булачак табибларны район үзәк дәваханасы эшчәнлеге белән таныштыралар. Хәзер медицина югары уку йортларында укучылар тиздән биредә хезмәт күрсәтәчәк. Зейнең 30 студенты максатчан юллама буенча белем ала. Баш табиб Айдар Фатыгов поликлиника эшчәнлеге хакында сөйләде. Яшь белгечләр өчен каралган дәүләт программалары белән таныштырды. Есть поликлиническое отделение для взрослой сети со специалистами, которые предполагают достаточно много специалистов, есть вакантные ставки. Там же в взрослой сети поликлиники имеется диагностический центр с аппаратами. 11 юнәлеш буенча хезмәт күрсәтелә. Район буенча 46 фельдшер-акушерлык пунктта 5 табиб амбулаториясе эшли. Стоматология бүлегендә дә теш табиблары җитми. Бигрәк тә балаларны дәвалаучылар аз. Бу хакта бүлек җитәкчесе Ренат Насибуллин әйтеп узды. После капитального ремонта у нас будет одна из лучших поликлиник на сегодняшний день в республике. Надеюсь, вы со своими современными свежими знаниями дополните наш коллектив и привнесете свою изюминку в нашу работу. КФУның 3-нче курс студенты Варвара Исаева исә булачак теш табибы. Укуны тәмамлап, әнием кебек тизрәк зәйлеләргә медицина ярдәме күрсәтәсем килә ди. Больница у нас достаточно оснащенная, в целом, я думаю, будет довольно комфортно работать здесь и помогать пациентам. Я целевик, поэтому в любом случае я сюда вернусь на какое-то время, а уже дальше посмотрим, потому что планов пока что нет глобально. Һәр студент нинди уку йортында белем алу, медицинаның кайсы юнәлешен үз итү хакында сөйләп, киләчәккә планнары белән уртаклашты. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Мин сезнең белән сау булашам, файдалы һәм имин яллар сезгә.